Ардан бийби жүргөн әбилерибиз минем якташлар болуп чыкты. Аптырап кеттим. Арша якларынан, балта якларынан, шу саба якларынан болуп чыкты. Менә безнең якларда нише китеп эшлиләр. Яш килинне кияугә алганда. Безнең бабайларыбыз, әбиләребез белән яш вакытта, 17-18 дә битте, сразу үйләнешкәндә матур гына әйтәләр. Безнең әбиләребез шилек киендә белән Чишмә суына бара торган булганнар. Һәм аларның яннарында безнең инде бабайларыбыз, баһадирларыбыз үзләренең шушындый таза гәүдәләре белән матур итеп тальян гармунда уйнап, аларны озата торган булганнар. Әйдәгез әле кадерле дуслар, сезне алкышлар белән шушы номерны карап үтик әле. Менә безнең якларда ничек була икән кызларны алып китү һәм кызлар белән шушылай матур итеп биеп җырлап йөрү дигән күренешне күреп китәбез сезне белән бергәләп. Әйдәгез әле сезне алкышлар астында Эх, киенте, шилегинде, бигрек матур гүлләре, сулар шайхалып китә, йөрәкләрне җилкетә. Финалистки. Эй, хуже!